Бәйрәм каршы алыр өчен санаулы көннәр калып бара. Инде 30 ел элек яңа ел бүләге булып бу дөньяга күркәм якташыбыз. Бүгенге көндә Тольятти шәһәрендә гомер кичерүче Гердаева Галия Фуат кызы туган булган. Күркәм 30 яшьлек юбилее белән аны чын күңелдән котлап якыннары, әтисе Фуат Зәбир улы, әнисе Расима Мөнир кызы Альбиковлар котлап китергә булдылар. 30 ел элек шундый ук салкын иртәдә Кирюшкина авылында көтеп алынган яраткан балабыз туды. Билгеле, безнең олы бәхетебез булган кызыбызны күкрәккә кысу мөмкинлеге барыбызны да күкләргә чәйде. Галиянең исемен җисеменә туры китереп сайлаган без күрәсең. Тәрҗемәсе аның бөек булганга, ул бала чактан ук падишаһ кызы сыман бик акыллы, төпле фикерле, эшчән, барында булдыра ала торган кыз булып үсте. Башлап мәктәп, аннары уку йорты тәмамлап, кулына диплом алды. Соңыннан киявебез Русланны очратып, гаилә кырды. Сизмәдек тә, кызым, сиңа 30 яшь. Димәк, әкренләп без дә гомер көзләренә керәбез. Сөеклебез, 30 ул әлегә яшьлек чагыңның иң күркәм мизгеле. Чөнки яшүсмер җилбәзәклеге артта калган, инде яшәргә теләк тусын өчен бар мөмкинлекләр бар. Бүгенге матур юбилеең көнне ниләр сиңа теләргә соң? Иң мөһиме, татлы мәхәббәт эчендә, саулык исәнлеккә төренеп гомер итегез. 2 балагыз Богдан белән Денисның бар казанышларына шатланып яшәгез. Гомер юлыңда бер киртәләр дә очрамыйча, куйган максатларыңа ирешсәң иде. Җиңел чакта да, авыр вакытларыңда да без барын онытма. Без исә сине дугаларыбыздан калдырмыйча, элеккеге сыман ук көчле яратып, сагынып яшәрбез. Алтын кызыбыз каршылый түгәрәк туган көнен, бу дөньяга тәүге тапкыр нык аваз салган көнен. Бездән ераграк булсаң да, күңел синең яныңда. Күз салалы, күпме юллар көтә сине алныда. 30 яшьтә барсы да бар. Гаиләң, 2 улларың, шөкер Алла, янәшәңдә дусларың, туганнарың. Рәхмәт, кызым, ышанычны аклый алдың тормышта. Кызартмадың йөзебезне, елатмадың ялгышта. Бәхетләргә төренеп яшә, өметең өзелмәсен. Күз яшьләрең бер кайчан да кайгыдан түгелмәсен. Кадерле Галия, әти-әниегез сезне юбилей бәйрәмегез белән котлап, музыкаль күчтәнәч тә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Ya вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың. Сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың, үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма.
Галия Фуат кызы Гердаева хөрмәтенә чираттагы котлау хаты яңгырый. Үзенең яраткан сеңлесен, балдызын һәм апаларын чын күңелдән 30 яшьлек юбилее белән котлап, Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Алиевлар гаиләсе, апасы Гөлнара Фуатовна, җизнәсе Марат Махмутович, племянницасы Сабина, племяннигы Ильяс иң изге теләкләрен җиткерәләр. Яраткан сеңелем, бүген синең яннарыңа бара алмасак та, күңелләр синең белән. Язмыш бүләге булган кадерле сеңелемне мин нык яратып, иркәләп кенә яшәдем дигәндәй. Төрле хәлләр булгандыр инде ул үскән вакытта. Ялгыш кына сине үпкәләткән мизгелләрем булса, ачу тотма. Син беләсең бит, көненә 2 тапкыр тавышыңны ишетмәсәм, минем күңелем тыныч түгел. Бүгенге көндә сезнең гаиләгезгә карап без сыкланабыз. Балаларыгыз акыллы, тәртипле булып үсәләр. Арагызда булган мәхәббәтегез зинһар саф булсын. Бу бәхетегезне югалтмагыз. Алда да сезнең хакта кайгыртмыйча, тик шатланып кына сөйлик. Без сине нык яратабыз һәм җир шарында булган иң изге теләкләрне генә сиңа җиткерәбез. Кайчан гына 2 туган яши идек авылда. Дус, бердәм һәм тату идек, кызлар без барыбызда. Туган аяда гөрләшеп, матур үтте балачак. Мәңге онытырлык түгел, бөтенебез бергә чак. Тик кызларның каз язмышы, канат чыккач очасы, шит ояларга күченеп шит кошларны кышасы. Берәм-берәм барыбызда төрле якка таралдык. Тольятти, Сызрань шәһәренә әкрен генә юл алдык. Сеңелкәем, син бик матур, кыш аенда тугансың. Шат күңелле, туган җанлы һәм бик шибәр булгансың. Тавышың моңлы, кулың җитез, бар эшне булдырасың. Тәмле ризыклар әзерләп гаиләңне туйдырасың. Бүген сиңа тик 30 яшь, котлы булсын бәйрәмең. Бүләгем итеп кабул ит шушы шигырь бәйләмен. Язсын сезгә озак еллар кар канатлап яшәргә. Бер-берегезгә хөрмәт белән гел яратып дәшәргә. Иң кирәге сәламәтлек, яшәгез сез саулыкта, кайгы хәсрәтләр күрмичә тазалыкта, байлыкта. Дениз белән Багданны үстерегез бергәләп, туган йортка хәл белергә йөрегез сез килгәләп. Һаман шулай аралашып, яшикче бергә-бергә, безнең туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Кадерле Галия Фуатовна, бер туган апагыз Гөлнара Фуатовна гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм бергәләп алар сайлаган җырны тыңларга чакырабыз.
барсын күрергә. Шатлыкларга күмелеп яшәсин, алдагы якты гомереңдә, алдагы якты